Зульфия Галиуллина. Мен Яршалы Татар дәүләт драма театрында актриса булып эшлим. Бу минем беренче кинопроект. Һәм шундый беренче зур кинопроектта төп рольдә булу минем өчен зур җаваплылык һәм горурлык шул ук вакытта. Образга килгәндә Жасмин нәрсә дип әйтим, карьеристка, шул ук вакытта карьера белән генә тормыш бетми бит. Әлбәттә, җан тынычлыгы, мәхәббәт хатын-кызга кирәк. Менә шундый образ ул. Миңа калса, карьеристка юкмы хатын-кыз һәр вакыт мәхәббәткә ашкына, һәр вакыт иң мөһиме минем уйлавымча хатын-кыз өчен ул гаилә, мәхәббәт. Дөресен әйткәндә, минем театрда шундый характерный образлар һәм театрда мин инде 7 сезон хезмәт итәм. 7 сезонга беренче тапкыр менә шундый лирический героиняны уйныйм мин. Минем өчен бу яңалык. Мин үзем, шәхсән үзем сериалның сценарийсын укыганда миңа бик ошады. Әлбәттә инде халыкка да ошар дип уйлыйм, чөнки монда мәсәлән бер ирад һәм бер хатын-кыз тормышы гына түгел, монда персонажлар бик күп һәм аларның һәрберсенең үз тарихы. Монда ата белән бала темасы, мәхәббәт темасы, эш темасы, үз-үзеңне эзләү темасы. Миңа калса, һәрбер тамашачы үзенә нәрсәдер табачак бу сериалда һәм бик кызыклы булырга охшаган.